Менә бу китапны чыгачак дип тә, чыкты дип тә хәбәр иткән идем бугай инде. Гадәттә автор китабы чыкканын үзе көтеп ала. Бу юлы бүтәнчәрәк булды. Бу китапны мин көтеп алмадым, ул үзе мине көтеп алды. Мин чыкканны үзе көтеп торды. Больницадан чыгып, адәм рәтенә кергәч, ниһаять, менә бүген кулыма төшердем. Бу Татарстанда чыккан минем беренче шигырьләр җыентыгы. Бик саллы, бик әйбәт булып чыккан, бик илһамлы китап. Аның хәтта редакторы да Илһам, Илһам Ногманов. Татарстан китап нәшриятына, андагы барлык хезмәткәрләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Э, китап чынлап та ошады, бизәлеше бик матур. Калынлыгы матур, кәгазе матур, шрифтлары әйбәт, шигырьләре әйбәт. Хәтта шигырьләре әйбәт, аларны чынлап та мин яздым микән дип аптырап утырам. Менә сез дә алып укып карагыз, бәлки чынлап та мин язганмындыр. Ә монысы минем киләсе китабымның авторлашым, минем бәләкәчем.